Гомерләрен кешеләргә хезмәт итүгә багышлаган фидакар затларыбыз шөкер һәр заманда булган һәм бар. Шундыйларның берсе турында актуаль әңгәмә сәхифәсендә. Әңгәмәне Миңназым Сәфәров алып бара. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Башкаларның бәхете белән бәхетле булу табиб һөнәрен сайлаган һәр кемнең чын бәхете һәм тормыш үлгесе. Менә шундый дип әйткән атаклы хирург Николай Пирогов. Бүгенге кунагыбызда шундый бәхетле кешеләребезнең берсе. 30 елдан артык балалар хирургы булып эшләүче Татарстанның һәм Россиянең атказанган табибы, медицина фәннәре кандидаты Рәшит әфәнде Байбиков. Хәерле көн, Рәшит әфәнде. Хәерле көн, хөрмәтле Миназим әфәнде. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Сез белүемчә үзегез турында түгел, менә үзегезнең укытучыгыз турында дип сөйләргә килгәнсез. Һәм алай гына түгел, сезнең алдыгызда китап та бар. Шул турында да сөйләп китсәгез иде. Хөрмәтле тамашачылар, бүген 20 декабрь безнең укытучыбызның искә алу көне. Туган көне димәк. Туган көне. Аңа ничә яшь булган булыр исән булса? Бүген 85 яшь тулган булыр иде. Профессор, медицина фәннәре докторы, Россия Федерациясының һәм Татарстанның атказанган табибы, Татарстанның атказанган галиме, укытучы, уйлап табучы, эзләнүче, менә шушы безнең укытучыбыз Алмаз Асхатович Ахунжанов. Андый асыл кешеләребез Аллага шөкер милләттә җитәрлек, әмма сез ни өчен нәкъ аның турында язарга алындыгыз? Ул кеше турында. Ул безнең бик тыйнак һәм алтын куллы укытучыбыз. Аның яраткан әйтемнәре бар иде. Яхшылык эшләдә суга ташла. Халык белмәсә балык белер дип. Шуңа күрә без аның истәлегенә шушы китапны чыгарга булдык. Аның тормышы турында, аның бала чагы, уку мәктәп еллары, сугыш чорлары. Шуннан да караганчы, сугыштан соңгы чорда яшәүчеләргә тормыш җиңел генә бирелмәгән. Ул да авыл баласыга, гади авыл баласы име. Менә шундый авыл баласының югарылыкка күтәрелүнең уңыш сире нәрсәдә дип саныйсыз? Менә үзегез хәзер югарылыкка менгән шул күзлектән караганда. Бала чактан тырышып укыган, тырышып эшләгән, тырышып яшәгән. Өмерен шуңа багышлаган, име? Өмерен балалар исәнлегенә багышлаган. Балалар хирургиясына, иң катлаулы авырулар, иң катлаулы операцияларны республиканың балалар клиника хастаханәсендә ясаучы ул иде. Нәрсәләргә өйрәндегез? Тормыш фәлсәфәсе турында сүз бар, әлбәттә, эшкә өйрәткәндер инде сезне. Аның ләкин үзенең бит әле тормыш фәлсәфәсе дә булган. Менә берсен әйттегез инде сез аның, име? Ул бик тыйнак иде, тырыш иде. Кешеләрнең авырлыгын үзе җилкәсенә ала белә торган дип аңладым мин китаптан. Бөтен кешегә дә менә без алдан әйткәнчә, кешенең бәхетсезлеген үзеңне китеп кабул итеп, аның бәхетенә сөенә белсәң, менә шушы бәхеттер инде ул, име? Шулай. Бала чагы җиңел булмаган Алмаз Хатичның 2 яшендә әнисез кала. Бүтән гаиләгә, тәрбиягә бирелә. Аннан инде берничә елдан соң абыйсы үз гаиләсенә ала тәрбияләргә. Тукай шикелле гаиләдән гаиләгә җиргән, име? 4-5 билгеләренә генә бетереп, шул 7 сыйныфлы мәктәпне, Алмаз Хатич Казанга килә. Абысына Хамза Закирович, киләчәк Гидовның безнең ректоры һәм хирургы. Демәк, бу шурында гына булмаган булып чыга инде, име? Анарда торып, 18-нче татар гимназиясын бетереп, 9-10 классларны Казан дәүләт медицина институтына керә. Бүгенге китап геройы дип әйтәбез инде. Бүген танылган хирургны менә бүген телевизордан ишетеп белүчеләрнең күбесе белә торганнардыр. Чөнки эшең төшсә, хирургларга да гомумән табибларга ул гомерлек истә кала. Шуңа күрә бүген сөйләгән сүзләребез, аның турында әйткән сүзләребез аның рухына дога булып барсын иде. Аның рухы шатлансын. Авыр туфрагы җиңел булсын. Сезгә уңышлар юлдаш булсын.